Татар телендә онлайн һәм офлайн белем алырга мөмкин. Ачык университет милли һәм замана таләпләренә җавап бирәме? Кыска вакытта сыйфатлы белем туплап буламы? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләр шундый, килешмәсәгез кызыл төймәгә басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. Ачык университет дигәндә нәрсәне күз алдында тотабыз, Зөһрә? Нәрсә ул гомумән? Ачык университет ул татар телендә онлайн һәм офлайн белем бирү порталы дип әйтергә мөмкин. Аның төп максаты ул татар телендә актуаль белем бирү. Һәм инде без үзебезнең татарларга гына калган темаларны да алабыз, һәм инде гомумән бөтен дөньяда актуаль булган темаларга да шулай курслар эшлибез. Курсларны эшләүдә төрле экспертларны җәлеп итәбез. Һәм сайтта да менә шулай кычкырып, беренче татар университеты дигән. 90-нчы еллардан ук инде Искәндәр әфәнде безнең Татарстанда дип әйтик, милли университет булдыру хыялы бар иде. Менә әлбәттә бу моны югары уку йорты итеп билгеләргә иртәрәктер әлбәттә. Ләкин менә ниндидер адымнар башланды дип әйтергә мөмкинме? Искәтшә 90-нчы елларда андый омтылышлар булды. Хәзер дә күп сөйлиләр бит милли университетның кирәклеге турында, әһәмияте турында, аның проектлары булды бит инде, бик җитди фикерләр дә әйтелде. Чыннан да ул проект бардык проект булып калды. Һәм бүгенге көндә менә шушы башлангыч минемчә бик кызыклы һәм әһәмиятле. Ул яңа ниндидер шартларда, яңа мөмкинлекләрдән файдалану һәм әлбәттә әле аны чын мәгънәдә университет дип атау әле арттырып җибәрүдер, ләкин шундый бер яшьләр арасында килеп чыккан фикер, бигрәк тә яшьләр тарафыннан менә алып барыла торган эш, бу минемчә бик әһәмиятле һәм кирәкле эш бүгенге көндә. Һәм яңа мөмкинлекләр, яңа менә шушы технологиялардан файдалан. Видеоязманы карап алыйк әле Ачык университет турында, аны дәвам иттерербез. Ачык университет. Татар телендә беренче онлайн университет. Актуаль темаларга сыйфатлы белем. Тарих, дизайн, тәрбия, мәдәният, финанс белеме һәм башкалар. Барлык курслар түләүсез. Үтүчеләргә рәсми таныклык тапшырыла. Универ.татар. Кер, теркәл һәм белем ал. Менә мондый ихтыяҗ ничек туды, Ленария? Каян башланды дип әйтик? Кем нигезләрендә торды аның? Гомумән без инде аны акыл фабрикасы проекты итеп башлаган идек. Ул шулай ук инде онлайн түгел, ул офлайн форматта бара иде. Ниндидер актуаль юнәлешләрне, мәсәлән, тарих һәм туризм юнәлешен алып, төбәкләрдәге яшьләрнең оешма җитәкчеләрен җыеп, шулай укытулар уздыра башладык һәм аннары инде сертификатлар тапшырдык. Гомумән менә укуга килгәндә хәзер яшьләр гомумән башкача, бәлки менә Райнур да аннары фикерне дәвам итеп әйтер. Күпчелек кеше хәзер инде университетка кирип тә тормый. Мин кирмәгез дип әйтү түгел бу. Алай дип тасвирлый күрмәгез. Шуннан да күп кеше ниндидер белгечлек буенча, юнәлеш буенча инде мәктәптә үк белем ала башлый, һәм инде мәктәптән үк уже ниндидер эшкә урнаша. Мәсәлән, хәзер бик актуаль СММ темалары бит инде. Шуңа күрә бу татар телендә, татар теле юнәлеше кирәк, һәм татар теле специалистлары безнең инде гомумән аз татар эше белән шөгыльләнүче. Һәм инде бу менә Зөһрә әйтеп китте, актуаль юнәлешләр буенча, ул чыннан да акча белем хәзер актуаль бит инде. Татар телендә шулай ук белем, график дизайн курслары шулай ук төзелде. Бу менә шулай итеп офлайн площадкадан үсеп чыккан замана таләпләре инде үзебез килдек, замана китердеме инде ансы инде башка мәсьәлә. Булгандыр, чыннан да монда Айрат, син әлеге эшчәнлекнең башында һәм нигезендә тордың дип әйтсәк тә буладыр. Гадәти менә белем бирүдән һәм гадәти югары уку йортларында нәрсәсе белән аерылып тора бу? Әлбәттә бу милли университет идеясеннән барлыкка килгән нәрсә. Әлбәттә бу милли университет дип атау әле күпкә иртәрәк. Әлбәттә без ул эшчәнлекне алып барып үсәргә дә телибез. Чынлап менә теге биналы ниндидер университет түгел ул онлайн рәвештә алып барыла торган нәрсә. Һәм өстәмә белем бирү системасы кысаларында бу эшчәнлекне алып барып була. Канун нигезендә әнә әйтелде, рәсми таныклык та бирелә. Һәм бер идеяның нигезендә шулай ята безнең татар телле белгечләр әле Аллага шөкер бар. Татар телендә төрле фәннәрне укыта ала торган, югары белем дәрәҗәсендә укыта ала торган укытучыларыбыз, белгечләребез бар. Аларны яздырып каласы да
безнең теләк иде. Олы яшьтәге галимнәрне дә, бүген үз эшчәнлектә актив рәвештә алып баручы галимнәрне дә инде безнең яздыртасы килә иде. Һәм әле без белмим анда 5%-ын да әле потенциалын файдаланмадык. Бу кемнәр өчен бу? Менә димәк, татар телле юнәлеш буенча белем алучылар өченме, мәктәп укучылары, югары уку йорты, бәлки өлкән яшьтәгеләр өчен дә менә аудиториясы нинди әлеге университет? Әйе, әлбәттә, белем өлкәсендә эшләүче укытучылар дип әйтик, анда мәдәният өлкәсендә эшләүчеләр, гомумән бюджет өлкәсендә эшләүче кешеләргә 3 елга бер тапкыр үзенең квалификацияны камилләштерергә кирәк. Бу бер. Икенчесе инде әлбәттә татар телен үстерергә теләүчеләр, татар телендә мәгълүматны тыңларга яратучылар, үзе өчен актуаль белемне алырга теләүчеләр, чөнки монда рус телендә дә ишетелмәгән күп кенә кызыклы әйберләр ишетелә. Һәм кай вакыт безнең татар телен начар белгән кешеләр дә бу курсларга язылып, үзенең татар телендә белү дәрәҗәсен үстерәләр. Ягъни бу шулай ук әле үзебезнең татар теле белү дәрәҗәсен камилләштерү усулы. Максатларның берседер дә инде бу. Әлбәттә, менә шунда монда без әйтәбез, әгәр дә татар телле белгечлекләргә бүген инде кытлык бар дип студентлар булырга һәм абитуриентлар гомумән килми дигәнрәк фикердә торсак, менә бу университет ул ничек чагылачак? Киресенчә киметәчәкме әлеге студентлар санын? Әллә инде ниндидер өстәмә этәргеч биреп, алар бәлки артып китмәсме дигән теләк юкмы? Билгеле инде әлеге югары уку йортларында татар телендә белем алуга ул һич кенә дә ул каршылык тудырмый. Менә әңгәмәдә яңгыраган фикер бүгенге көндә барыбер татар теленә, татар дөньясына, татар мәдәниятенә кагылышлы мәгълүмат белән кызыксыну бар. Һәм ул татар телендә киң аудиториягә тәкъдим ителә. Бу бер яктан булса, икенче яктан игътибар итегез. Менә бу төрле программалар нигезендә алып барылган безнең дәресләребез, алар бер яктан югары уку йорты студентларына бирелгән белем дәрәҗәсенә күтәрелә, икенче яктан без шул вакытта аудиторияның төрле булуын һәм гади тамашачыга да аңлаешлы булуында күздә тотабыз. Шул рәвешле шактый кызыклы бай мәгълүмат туплана һәм аның базасы җыелып бара. Бу үз чиратында берничә елдан соң да бу мәсьәләләргә, бу сорауларга әйләнеп кайту, аларга үзеңнең карашыңны, мөнәсәбәтеңне белдерү, яисә белемеңне яңартуга да мөмкинлек бирә дигән сүз. Димәк, монда теләсә кем катнаша ала дигән сүзме? Һәм теләсә кем белемне алырга мөмкинме? Ничек аның системасы? Әйе. Ачык университетта һәр кеше белем алырга мөмкин. 14 яшьтән алып дибез инде. Һәм менә минем әйтеп китәс килә, тагын ни өчен әлеге проект актуаль? Мәсәлән, бит инде тарих университеты бар, татар филологиясе бүлеге бар, әдәбиятны укыйбыз. Ләкин андагы бирелә торган белем ул бер җиргә тупланып бирелмәгән. Мәсәлән, мин укып бетердем татар филологиясын. Хәзер мин ниндидер теманы искә төшерергә телим икән, лекцияләрне карыйммы яки томлыклы китапларны укыйммы. Шуңа күрә бу очракта инде мондагы белемнәр, алар барысы да бер урында һәм һәр вакыт һәр теләгән кеше кирип карый алырлык дәрәҗәдә туплана. Искәндәр әфәнде килешәме икән бу фикер белән менә укып бетереп дип? Монда инде менә мин актуальлек дигәч нәрсә турында әйтәсем килә. Беләсезме, безнең иң әһәмиятле максатыбыз бүгенге көндә ул татар халкының үз аңын үстерү һәм ничек тә булса аны тагын да камилләштерү, киңәйтү, әйме? Ләкин күп очракта без менә шушы үз аңны үстергән вакытта онытып җибәрәбез, ничек, нинди ысул белән ул максатка ирешергә. Без күп шапырнабыз, бик күп мактанабыз, без бийек дип кабатларга яратабыз. Ләкин менә шушы бийеклек артында нәрсә торырга тиеш? Белем, һичшиксез. Һәм белемне бирү, пропагандалау, менә шушы вакытта безнең иң зур максат. Шушы үз аңны үстерү юлында. Һәм менә Ачык университет ул ысулларның берсе дип саныйм мин. Аны без төрле мөмкинлекләрдән файдаланырга тиеш бит. Интернет, телевидение, халыкның горурлыгы нигездә булырга тиеш. Ансыз булмый. Хәзерге вакытта бигрәк тә менә кызыксыну уяту. Әгәр дә без үзебезнең яшь буыныбызны тәрбияләргә телибез икән, яхшы мәгънәдә милләтче итеп, милләтче формалаштырып, әйме?
Ул чиракта без шушы юнәлештә төрле формалар кулланырга тиеш. Һәм заманча дигән сүз һәм яңгырадымы? кешенең төрле мөмкинлекләре булырга тиеш. Әйе. Кеше шуны аңларга тиеш. Менә мин мондый мөмкинлеге бар, мондый мөмкинлегем бар. Һәм ниһаять ахыр чиктә төп максат горурлык, милли горурлык. Горурлык артында белем. Һәм Менә кызыклы әһәмияте. юнәлешләр дә бар. Моңарчы мәсәлән шул ук татар телендә өйрәтелмәгән юнәлешләр дип әйтик, Райнур. Менә шулар хакында сөйләп китсәң иде. Шуннан да менә минем өчен мәсәлән гаҗәп булды шул ук финанс грамоталык дип әйтик инде. Акча белеме дигән андый фәнне татар телендә укыту әле моңа кадәр юк иде кебек. Менә шулар нәрсә Татар телендә курслар дигәндә кешеләрнең башына иң беренче булып тарих, мәдәният килә. Һәм инде без аудиторияны зурайтыр өчен, күбрәк яшьләрне җәлеп итер өчен актуаль булган темаларга курслар эшли башладык. Шуларның берсе ул акча белеме курсы. Ул хәзерге көндә бик актуаль булган акча темасына, финанс грамоталыгына багышланган. Ул курсны без бик көчле белгечләр белән бергә эшләдек. Ул Ленар Рахманов командасы. Ул курс эчендә ничек финанс планы төзү, финанс максатлар кую, инвестицияләү турында кешеләр белем ала. Һәм шулай ук кызганычка каршы бүгенге көндә безнең Татарстаныбызда, Казаныбызда бик күп финанс пирамидалар үрчеде. Һәм кешеләр үз акчаларын, хәтта кредит алып, Димәк, мәгълүмат җитмәү сәбәпле һәм нәкъ әлеге юнәлештә грамоталы булмау аркасында дип әйтик инде, кешеләр акчаларын да югалтты. Сез бу юнәлеш буенча да белем бирәсез? Әйе, шул курста безнең шул финанс пирамидаларны тану, аларны күрү турында дәресләр дә бар. Алга таба менә тагын арттырырга планлаштырасызмы шулай ук? Нинди юнәлешләр буенча эш бара? Алга таба безнең IT юнәлеше дә бик кызыклы дип без аны күрәбез, чөнки татар темасында IT белгечләр әлегә җитеп бетми. Һәм гомумән IT проектлар татар теле сферасында әзрәк. Шуларны үстерер өчен IT белән бәйле IT юнәлешендә курсларда ачырга. Димәк, мәйдан бардыр әле, ә менә югары белем бирү дәрәҗәсенә ачык университет күтәрелә алырмы, юкмы? Бу хакта без рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну ноктасы ачык университет турында сөйләшәбез. Монда әгәр дә без узган елгы мәсәлән шул ук ковид белән бәйле вакыйгаларны искә алсак та, ничектер бу без әйтеп киттек, менә ихтияри мәҗбүри рәвештә килеп чыкканда кебек тыелырга мөмкин, ләкин бит аның идеясе алданрак та бар иде инде. Ленар, менә шуннан да ничек килдегез сез моңа? Монда бит инде бер генә көндә уйладык та башладык түгел эшне. Һәм алга таба максатлар билгеләнгәндер, мәсәлән 5 елдан ничек итеп күрәсез әлеге проектны? 10 елдан соң дип әйтик. Инде күз аллау бармы? Менә механизмнар дигәндә фикерне дәвам итеп, чыннан да һәрбер кешенең мөмкинлеге юк, мәсәлән, татар филологиясе яки тарих институтына укырга керергә. Безнең ул белем, ул шундый, ничек әйтик, научпоп дип әйтәләр инде хәзер, ул һәрбер кешегә аңлаешлы һәм тиз генә кереп, чыннан да үзеңә инде информация кереп аласың. Без менә аудитория турында сорау булды, нинди сезнең аудитория дип. Без бу турыда әле һаман сөйләшәбез, име? Һәм билгеле без аны эшли башладык, үзебезнең менә иҗтимагый оешмада кем актив булган кешеләр белән бергә. Нинди дә нигез башлап куйык дип әле сөйләшәсе фикерләр күп. Ул 5 еллыкка да инде безнең планнар билгеле үзенә күрә бар. Һәм чыннан да югары белем ул аны шулай авырайтырга кирәкме? Юк, монда әгәр дә менә шул укытучыларны дип әйтик, галимнәрнең исемлеген алсак, монда чыннан да саллыгына исемнәр бар. Монда юктан гына туган мәсьәлә түгел бу, чыннан да. Менә шуның турында әйтәм, анда хәтта аерым югары уку йорты дәрәҗәсеннән дә югарак дип. Киләчәк турында сүз алып барганда, әлбәттә без югары белемне күздә тота идек. Аның өчен күп адымнар ясарга кирәк. Башта бәлки шундый переподготовка системасы рәвешендә барлыкка килергә мөмкин. Анда 500 сәгатьлек курслар, әлегә безнең курслар 30-40 сәгатьлекләр бар. Анарсында андый система, андый рәвештә безнең курслар барлыкка килсә, һәм аңа ихтыяҗ булса, әлбәттә без инде ничектер алга таба башка уку йортлары белән партнерлыкта, бәлки чит ил уку йортлары белән дә партнерлыкта магистрлык программаларында ясый алабыздыр дип уйлыйбыз. Бу безнең хыял, әлбәттә хыял рәвешендә.
Әмма ул канун нигезендә бу хыял тормышка ашырылык дәрәҗәдә. Шулай мөмкиндер. Технология яктан Зөһрә, менә ничек кешеләр укырга киләме кайдыр, онлайнмы, офлайнмы, реаль вакытта дип әйтикме инде, әллә соңракта кирип карый һәм укый аламы үзе теләгән вакытта. Менә ничегрәк белем бирү киләнгән? Без алдан ук курсларны программасын төзеп, аларны төшерәбез. Һәм төшереп монтаж ясаганнан соң сайтка кертәбез. Димәк, аны кешеләр теләгән вакытны кирип карый алалар. Шулай ук инде без елга берничә тапкыр офлайн курсларда эшләргә тырышабыз, ләкин ковид шушырыннан соң ул авыррак килеп чыга. Мәсәлән, берсе безнең татар әдәбияты тарихы курсын башлап җибәргән идек, Әлфәт абыяның авторы. Һәм ул безнең офлайнда бар да, аның төшерүләре дә бар да. Һәм инде ул ел азагында монтаж ясалып, бөтен материал бергә тупланып, сайтка курс буларак чыгачак. Әлфәт абый, курсларны ничек әзерләдегез? Монда башка, мәсәлән, шул ук гадәти уку йортларын алабыз инде без, һәр вакытта алар белән чагыштырабыз. Аларга биргән һәм укыган лекцияләрдән аерыламы мондагы лекциялар? Чынлап та менә безнең барган әңгәмәдә бу мәсьәләгә килеп тоташты дип уйлыйм мин. Беләсезме, менә тарихтан яисә бизнеска бәйле башка программалар белән танышканда да мин шуңа игътибар итәм. Бу очракта үземә караган татар әдәбиятына килгән очракта бер яктан ул тыңлаучыга кызыклы булырга тиеш. Чөнки бүгенге көндә тамашачы минем лекцияне, минем курсны тыңлаган вакытта инде билгеле бер дәрәҗәдә дәреслектә язылганны гына иштәсе килми. Һәм бу очракта мин нәкъ менә алгы планга ул үзенең фәннилеген саклаган хәлдә ул тамашачының ихтыяҗына җавап бирергә тиеш. Ягъни анда еш кына истәлекләрдә, хатирәләрдә, документларда сакланып калган материалларны файдаланабыз. Аларны укыйбыз, фоторәсемнәр күрсәтәбез, истәлекләрне укыйбыз. Аларның байтагы теге аерым, хәтта академик басмаларга да кирмәгән язмалар. Шуның белән бергә менә бу лекцияләрнең исеме, хәтта ук инде укучыны, тамашачыны җәлеп итәргә тиеш. Мисал өчен, кодигенә бер-ике сорау гына бирим мин сезгә. Әйтик, татар әдәбиятында диссидентлар булганмы? Бер караганда рус дөньясын без беләбез, хөкүмәт сәясәте белән килешә алмыйча чит илләргә китүләр һәм башкалар. Татар язучысы ничек булган? Ул башкына иеп яшәгәнме? Аның үзенә сүз әйтә алучылар булганмы? Кемнәр алар? Алар хакимият белән система белән нинди каршылыкта булганнар? Мин уйлыйм, бик күпләр өчен бу кызыклы сорау. Һәм ябык сорау әлегә кадәр, билгесез сорау. Менә мондый сораулар алар күбрәк булырга тиеш. Ягъни безгә әле бүгенге көндә тамашачыны, аудиторияны җыю, җәлеп итүдә бик мөһим сорау булып тора. Анар Искәндәр абый, яшерен батырын түгел, күпләр бит нәкъ менә шул диплом алу өчен дә керә дигән төшенчә бар. Монда аңлашыла, монда алынган кагаз ул сиңа ниндидер анда мөмкинлекләр ачмый. Ул инде югары уку йортыныкы да сиңа ачмаска мөмкин. Ансы да бар. Менә бу очракта әлеге университетның максаты киресенчә нәкъ менә кагаз артыннан куу түгел, белем һәм ниндидер яңа мөмкинлекләр өчен дигәнрәк сорау тумыймы? Килешәм. Монда чыннан да реаль тормыш дигән нәрсә бар һәм хыял дигән нәрсә бар. Хыял белән яшәп була, ләкин хыялга ирешеп буламы, юкмы, икенче нәрсә, улаймы? Шуңа күрә без теге хыял итеп куйсак, моны чын мәгънәдә университет, катыркылар белән, дипломнар белән, әллә нинди рәсми кагазлар белән, уку планнары белән дип планлаштыра башласак, без батабыз. Шуңа күрә безнең иң беренче чиратта беренче юнәлеш булырга тиеш менә шушы Ленария әйтмешли научпоп. Ягъни мәсәлән белем бирү, халык арасына мөмкин кадәрле кирип китү һәм халык белән мөмкин кадәр актив эшләү. Телебезне, тарихыбызны, мәдәниятебезне, гореф-гадәтләребезне, милли ашларыбызны, шәхесләребезне популярлаштыру, халык арасына кирип китү мөмкин кадәрле. Аннан соң инде әгәр дә мөмкинлек була икән, шуннан да менә шул диплом, ниндидер теге исемнәр, дәрәҗәләр, бакалаврлар, магистрлар, ансы турында уйлап була. Ләкин минемчә, хәзер без аны хыял итеп күрсәк тә, барыбер ике аягыбыз белән җирдә торырга тиешбез. Һәм эчтәлегенә күбрәк басым ясарган бу очракта. Минемчә, эчтәлегенә күбрәк басым ясарга. Формасына түгел, эчтәлегенә. Райнур, яшьләр кызыксынамы гомумән әлеге проект белән? Менә мәгълүмат җитеп бетәме синеңчә? Кеше бәлки белми каладыр әле, андый мөмкинлекләр булу. Бүген бит мөмкинлекләр бик күп. Хәтта шул ук социаль челтәрләрдә дә ниндидер курслар узарга була. Аерым. Хәзер җаның нители шул бар дигән кебек инде. Менә бу проект турында гомумән яшьләр хәбәрдармы? Мин үз яшьтәге дусларыма сөйлим. Алар мәсәлән Ачык университет проект турында белмиләр икән. Алар бик шакката татар телендә андый проектлар да бар икән дип. Ягъни әлеге вакытта безнең татар яшьләре бөтенесе дә белеп бетми Ачык университет проекты барлыгын.
сөйли башлаганда алар бик кызыксынып, теркәлеп, курслар үтә башлыйлар. Нәрсә дип сөйлисең менә? Нәрсә тәкъдим итәсең? Ничек кызыксындырасың? Мин менә теге чынлап әйтәм инде, яшьләргә тарих, заманча мәдәният ул бик кызык түгел. Аларга күбрәк актуаль булган темалар кызык. Мәсәлән, шул акча белеме, график дизайн, шул курслар турында сөйләп китәм. Кемдер, мәсәлән, график дизайнер буласы килә икән. Ул керә сайтка, өйрәнә. Мәсәлән, минем 2-3 достым ул курсны үтте һәм бик зур рәхмәт әйтте безгә. Шундый курс эшләгән өчен. Һәм ул бик теге русча әйтмешли, приятно был удивлен, что на татарском языке шундый курслар бар. Монда әгәр дә без шул ук Россия мисалын, чит ил мисалларын алабыз икән, Ленар, син уйлыйсың, бәлки уңай үрнәкләрне читтән дә эзләргә кирәктер, мондый проектларны алга ашыру өчен һәм тагын да бәлки киңрәк аудиторияләргә чыгару өчен. Аудиторияга килгәндә, чынында без гомумән безнең эш ничек бара, ул менә хәзер модный формулировка дип әйтик, лидеры мнений. Без аны бу проект халыктан чыккан һәм халык өчен. Чыннан да бу сүзне көчәйтеп әйтәм. Беренче чиратта, әлбәттә, без мөрәҗәгать итәбез инде әлеге курсларны таратабыз үзебезнең кебек яшьләр арасында һәм бөтен дөнья татар яшьләре форумы буларак, ул кемгә нинди юнәлеш актуаль, то есть квартал сайын без һәрберсенә искәртеп торабыз, чит ил татарларына да, төбәктә яшәүче татарларга да инде үзләренең идеялары белән дә килгән кешеләр бар. Мәсәлән, Тимур Германиядан без ясаган идек. Шушы ачык университет нигезендә пандемия вакытында кинолар буенча ачык дискуссия әңгәмә, аның инде үзенең әлеге баягы безнең резолюцияда чыгарга яратабыз, үзебезнең сүзне соңында әйтеп куярга көчәйтеп. Ул чит ил өлкәсендә дә әлбәттә Зухра бүгенге көндә инде сер түгел, ул практикаларны карый, чит илләр ничек тарата, гомумән бәлки ул кадәр шул масса эчендә эшләү кирәкмидер. Аның кирәк аудиториясына барып җитеп, шул әйттем инде через лидеров. Һәм шушы аудитория вәкилләре нәдә кулак саласыз булып чыга монда. Күбрәк кешене җыйык җәлеп итик түгел, чынлап популяризация ул бер як, специалистлар һәм идеологияга юнәлтү кешеләрне күбрәк менә мин дә шуны белән килешәм. Бу милли темасын кешене башында сеңдерү форсатыннан да мин шулай карыйм. Кемдер белем ала, мин мәсәлән идеология тарату ягында. Монда бит әле татар телен, үзләре татар булып та, татар телендә камил аралашмаучы, ничектер инде гаиләдә булсын, ул тормышында, эшендә практикасы булмаган кешеләр өчен дә бик файдалы булырга мөмкин. Шул ук җитәкчеләрнең менә татар телен өйрәнү мәсьәләсе дә актив рәвештә килеп басмый монда ярат. Бәлки киләчәккә андый да максатлар куймыйсызмы үзе алдыгызга? Минем шәхсән үзем менә бу проект аркылы ничек татар теленә үстерү мөмкинлеге булды. Әлбәттә, менә безнең төрле министрлыклардан да кызыксыну бар, мәдәният министрлыгыдан да, мәгариф министрлыгы, бәлки без әле мәктәпләр эчендә курслар ясарбыз, шундый да хыял, шундый да инде безнең планнар, хыял түгел инде планнар бар алга таба. Аннан соң инде безнең Рөстәм Нургалиев та үзенең Инстаграмында күрсәтте, бу ачык университетында, димәк, кызыксыну бар һәм бу кызыксыну өстендә бар тикшерергә кирәк та. Нәтиҗәсе булсын иде. Һәм сез киләчәген ничек күрәсез? Беләсезме, менә яңа айрат сүзенә өстәп кыска гына. Менә бу курсларда бирелгән мәгълүмат ул бүгенге көндә мәктәп укытучылары өчен, студентлар өчен менә дигән әйбәт дәреслек. Чөнки син өйрәнәсең икән Гафлат Тукай иҗатын. Шул вакытта бу Тукай иҗаты буенча белгечнең 40-50 минутлык чыгышын тыңлау һәм уларның дәреслекләрдә язылмаган яңа мәгълүматлар белән баетылган чыгышын тыңлау укытучы өчен дә, студент өчен дә ул менә дигән әйбәт нигез булып тора. Мин уйлыйм, Алла бирсә, университет белән кызыксыну бүгенге көндә бар икән һәм киң җәмәгатьчелеккә аның турында белдерү белән, таныту белән һәм менә бүгенге безнең тапшыруыбызда маңа ярдәм итер дип уйлыйм мин. Кызыксыну артыр, мин аның киләчәген матур күрәм, ул үсәчәк. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Искәндәр абый, ачык университетның менә милли ролен билгеләүдә нәрсә таян нуктасы булып тора? Мин ул сүзне һәрвакыт кабатларга яратам инде, Алмаз. Таяну нуктасы булырга тиеш җаваплылык һәм аек акыл. Без нәрсәгә ирешергә телибез? Конкрет максат кую. Нинди ысуллар белән ул максатка ирешә алабыз? Без барсын да төгәл аңлап,
эш итәргә тиеш һәм ахыр чиктә нәрсәгә ирешергә телибез. Менә шул нәрсә безнең өчен иң әһәмиятле дип саныйм. Дөрестән дә милли белем бирү бүген заманча булырга тиеш, татарча уку укыту да киләчәктә үсештә булсын дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.